Кайсы сіз милләт яшәешін яктыртып баручы татарлар тапшыруын карыйсыз. Бу атнада студияда мин Эльвира Хөснетдинова эшлим. Бүген безнең программада Васил Шайхразыев эш сәфәре белән Чита шәһәрендә булды. Татар халкы дигәндә, бөтен дөнья татар конгрессы дигәндә, безнең эшләребез дә зур горурланып сөйләшергә дә мөмкинлек бар. Һәм инде иң мөһиме безнең татар дигән бөек халкыбыз бар. Ульяновскийдагы туган тел оешмасының беренче рәисе Кыддус Сафиуллинның тууына 100 ел. Ул менә зыялы нәселдән булуыннан чыгып, иң беренче максат итеп куя өлкәдә татар телендә газета чыгару. Казанда Шиһабеддин Мәрҗәнинең 205 еллыгына багышланган чара узды. Бер генә сүзне дә ул урысча әйтмәгән. Аны варенье ашагыз әле Шиһабеддин хәзрәт дисәләр, аның татарча исеме бар, кайнатма, гарәпчә исеме бар. Нурибә, сез сүзләрне бутап сөйләшмәгез дип әйтә торган булган. Уралда татар җырларын яңгыратучы Елиза Махиянова. Бездә юклык, бәү-бәү итик, улы-мулы Татарстан Республикасы премьер-министры урынбасары Бөтендөнья татар конгрессының Милли шура рәисе Васил Шайхразыев эш сәфәре белән Чита шәһәрендә булды. Биредә ул Ерак Көнчыгыш федераль бүлгесенең татар иҗтимагый оешмалары активы белән очрашты. 2018 елдан башлап бүлге җыеннары үткәрелә. Россиянең төрле төбәкләрендә 6 ел рәттән татар иҗтимагый оешмалары белән очрашулар уздырыла. Чита шәһәрендә булган очрашу хакында безнең репортаж. Байкал Орьягы крайы башкаласы Читада бүген зур вакыйга. Монда Ерак Көнчыгыш федераль округы татар иҗтимагый оешмаларының утырышы. Очрашуга Байкал Орьягы крайы губернаторы Александр Осипов та килде. Өлкә җитәкчесенең мондый чарада катнашуы әле беренче тапкыр. Гадәттә утырышлар вакытында губернатор урынбасарлары, хөкүмәт рәисләре урынбасарлары, министрлар гына катнаша иде. У которого есть какие-то интересы, у которого не безразличное сердце, он что-то хочет сделать добро. Мы обязаны дать все соответствующие возможности, создать все условия. Васил Шайхразыев Александр Осиповка шулай ук Байкал Орьягы крайы хөкүмәтенә рәхмәтләрен җиткерде һәм ел сайын федераль округларда узатырган җыеннар турында сөйләде. Хөрмәтле милләттәшләр, килгән кунаклар, уважаемые друзья, коллеги, многоуважаемый Александр Михайлович, конечно, нам очень приятно. Васил Шайхразыев 2022 елның Идел буе Болгар дәүләтендә ислам дине кабул ителүгә 1100 ел тулуга һәм Бөтендөнья татар конгрессының 30 еллыгына багышланган чараларга бай булуына сызыклады. Милли шура рәисе шулай ук махсус хәрби операциядә катнашучыларның балаларын Татарстан лагерьларына чакыру буенча эш алып барачакбыз дип белдерде. Бүген Чита шәһәрендә утырышта бик зур рәхмәт әйтәсе килә Бөтендөнья татар конгрессына. Без бүгенге кенде башка дөньяда яшибез, башка тормышта. Безнең иң зур проблема ул менә тыныч тормыш и зәңгәр күкләр тыныч булсын диюбез. Һәрбер кеше уйлый аны. Әлеге чарада татар оешмалары җитәкчеләре 2022 елда узган эш гамәлләренә нәтиҗә ясадылар. Киләчәккә планнар каралды. Әйткән бunda проектлар буенча да эшлибез, грантлар буенча эшлибез. Татарстан гранты буенча жизнь краевой эшлибез и анысын, президентская. Менә быелгы елда безнең хәзер алда 2 грант Татарстаннан и краевой грант. Бүгенге көндә, значит, администрация белән сөйләшүндә яңа помещениеларга үзебезгә. Мин уйлыйм, инфодиясы барыбызга да осознать, что шул инде национальная идентичность, безнең религиозная идентичность, күбесе татарлар мусульман бит, что ул не является противоречием гражданской идентичности. Аллага шөкер, безнең юлыбыз бик олы, бик күркәм, милләтебезне, динебезне югары күтәрү, аны кире кайтару, ул ата-бабаларыбызга каршы да бурычыбыз һәм киләчәк буыннарыбызга да бик олы бурычыбыз. Сәфәрнең беренче көне Чита шәһәренең Байкал Орьягы крайы филармониясында очрашу белән дәвам итте.
Hayırlı geç. İnsanlar mısınız, hürmetli milletteşler? Yıl başında biz şulay federal okruglarga barıp, özümüzün jetekçilerimizni jıyıp, o'tgan yılga natija yasaymiz, alдағы planlar turunda söylüşemiz. Şoňa görä bir yıl indi şu sizning krayda bulup, Şitada şuraşdyk, Ali Münasip kanalda gubernatorimiz Aleksandr Mikhailovich kelip, sagat yarım birgeleşip, özümüzning büyük Rosey turunda, milletler turunda, Tatar milleti turunda uzak söylüşip oturdyk. Hem indi şol wagtda bizning ülkelerden kelgen jetekçiler özlerinin tecrübeleri bilen nıklap ortaklaştılar, anlattılar, ayttılar. Halktan da Tatar halkı degende, bütün dünya Tatar kongresi degende bizning işlerimiz de zor gururlanıp söylüşürge de mümkünlük var. Hem indi iň mühimi bizning Tatar degen büyük halkımız var. Şitada son boyunca 2000'den ortak Tatarlar yaşay. Zabaykal orýagynda şu tap qarasam 30 000'den ortaktır indi ol. Dürsüngene tege statistikada yok ol. Mine yozulmuş ýagına yaşaylar Akşa rayonunda, Nersinski rayonunda, Karımski rayonunda mında Tatarlar var. Olar da Васил Шайхразиев Байкал Орьягы крайы татар иҗтимагый оешмасы активистларына Бөтен дөнья татар конгрессы медален һәм рәхмәт хатларын тапшырды. Татарстан Республикасы сәнгать әһелләре катнашында зур концерт узды. Дәвам итәрбез. Ләйсән Садретдинова, Татарлар, Чита шәһәре, Байкал Орьягы крайы. Сымбірлілер 20-нче ғасырның 80-нче еллар уртасында барлыкка келген Туган тел оешмасының беренче рәисе, сугыш һәм хезмәт ветераны Кыддүс ага Сафиуллинның 100 еллыгына багышланган иске алу кичәсенә җыелды. Ветеранның туган ягы Карсун районы Сакускай авылында Рамис Сафин да булып кайтты. Сыры буйы авыллары исемләре белән дә Акшуатларында да нинди авыллар. Барда биттеге Булгар исемләреннән. Авылның мәдәният йорты мөдире Сәйит Абидзияров очрашуны мәдәният йортындагы музей эшчәнлеге, авыл тарихы белән таныштырудан башлады. Зук еллардан бирле туган төбәге тарихын өйрәнүче Сәйит абый сөйләгәнчә, өлкәнең иң борынгы авылларының берсе Сакускай, кайбер мәгълүматлар буенча Уразовка авылы Болгар чорында 13-нче гасырда ук барлыкка килә. Борынгы заманнардан бирле авылда укымышлы һәм зыялы дини халык яшәгән. 20-нче гасыр башында Сакускайда 2 мәчет була. Аның берсе менә бу мәчет Совет елларында да ябылмаган, манарасы да киселмәгән. Октябрь революциясенә кадәр мәчеттә имам вазифаларын безнең героебызның әтисе Исхак хәзрәт алып барган. Исхак имам юк булгаштан соң 7 бала белән авыл өйләреннән куып чыгарылган кеше. Өйләреннән куып чыгарып, кая бардылар алар? Урамга чыктылар. Вот шундый вакытларда, шундый авырлыкларны кичереп, сугыш заманында сугышта булган кеше. Шул авырлыкларны кичереп, үзен-үзе югатмаган. Авыл халкының бик диндар булуы һәм ислам дине нигезләрен хөрмәтләп яшәве бүген дә күренә. Урамнарга менә шундый әлмә язмалар куелуы да әнә шул хакта сөйли. Шундый дини авылда туып, мулла гаиләсендә тәрбияләнгән Кыддус ага да сабый чактан ук гарәп телендә укырга, язарга өйрәнә, ислам дигезләрен үзләштерә. Заманында аның бабасы Корбангали Халиди Көнбатыш Кытайның Шүгәүшәк шәһәрендә имамлык итә. Тарихчы этнограф Корбангали Халиди турында Галим Миркасым ага Гысманов үзенең Каурый каләм изеннән дип аталган китабында да яза. Әлге китапның бер нөсхәсе бүген Халиди хәзрәтнең оныгы Рәйсә ханымда да саклана. Мин аны бик саклап торамын. Анда Каурый каләм изеннән дигән китап. Аны абый миңа бүләк итте. Монда безнең тарих Тайбә Абкай Казаннан килгән әниләре, минем әбием була инде ул. Аларның әтиләре Корбангали Халиди анда историягә кергән. Бу китапта аның рәсеме дә бар, бу китапта аның ташкабыре дә бар. Күптән түгел Рәйсәнең туганнары Сафиуллиннар нәселенең 7 буынын үз эченә алган шәҗәрәсендә ясаганнар. Ул бик зур эш эшләде, бөтен родословныйны ясады, Казаннарга йөрде, ул Китайга да җитте, бөтен дөньяны йөрде. Зур эш. Монда Корбангали Халидиның да Китайда кирде. Ульяновскида гына түгел, Сыстырдагы иң беренче татар оешмасына нигез салган Кыддус ага Сафиуллин бүген чын мәгънәсендә авылдашлары өчен горурланырлык шәхес. Сымберләр аңа Өмет газетасы өчендә, Чишмә телевизион тапшыруы өчендә рәхмәтле. Ульяновскида беренче татар китабын чыгаручы да нәкъ менә Кыддус ага булды. Ул менә зыялы нәселдән булуыннан чыгып
иң беренче максат итеп куя өлкәдә татар телендә газета чыгару. Һәм ул үзенең максатына ирешә дә. Безнең Чишмә телетапшырулары Өмет газетасы нәкъ аның тырышлыгы, аның фикердәшләренең тырышлыгы белән барлыкка килә. Һәм ул менә Өмет газетасының исемен табуда да, Казаннан барып татар шрифтлары алып кайтуда да үзеннән өлеш кертә, җайга салып җибәрә. Куддус ага күп кырлы шәхес. Ул җәмәгать эшлеклесе дә, тарихчы да, шагыйрь дә. Безнең архивта аның вафатына берничә ай кала язып алынган әңгәмә дә саклана. Бай китапханәсе булган фатирда аның бабасы Корбангали белән әтисе Исхак хәзрәтнең рәсемнәре эленгән. Ул чакта Куддус ага безгә берничә шигырь дә укыган иде. Күңел дулкынлатып, хис уятып, хәтерләтеп көмеш чишмәләрне киң сәхнәдән җырлый Әлфиябез. Мыңландырып язгы кичәләрне, сандугачлар, җыелыгыз монда. Ишетегез Әлфиябез моңын. Кабатларсыз аны булыннарда. Тыңлаучының алып акылын аңын. Әсирле җыр урман далаларны, җилләр тыңлый туктап. Исүннән халкы минем укыйт рәхмәтләрен. Җырчы Былбыл Әлфиябез исеменә. Төбәктә милли хәрәкәтне башлап җибәрүче һәм халкына бик күп изгелекләр эшләп калдырган бу алпат затның исеме якташлары күңелендә һәм тарихта якты бер урын алды. Үз сүзен әйтә иде, дөрес әйтә иде. Әгәр инде төрле фикерләр булса, барбер тыңлап торып, аннары аңлатып бирә иде әйткән сүзен. Куддус абый бик милли җанлы кеше иде инде. Бик инде менә шушы халыкның безгә милләтебезгә әзгәрәк кенә җылылык килгәч, безнең татарлыгыбызга башлап йөрүчеләрнең берсе иде, эз салучылар иде. Менә аның менә ярдәме белән инде бергәләп инде эшләдек. Чишмәләрне дә ачырга мөмкинлек булды. Өмет газетасында инде шул вакытта ачылды бит инде. Әгәр ул вакытта мөмкинлекләр юк иде. Сугыш һәм хезмәт ветераны Куддус ага Сафиуллин моннан 25 ел элек 75 яшендә вафат булганнан соң аны туган авылы Сакуска зиратына, туганнары янәшәсенә җирләделәр. Аны искә алу мәҗлесенә килүчеләр дә аның каберен зират кылып, мәрхүм рухына дуга кылдылар. Ульян селкәсеннән Рамис Сафин, Татарлар. Сез татарлар тапшыруын карыйсыз. Программабызның икенче өлешендә Казанда Шиһабетдин Мәрҗәнинең 205 еллыгына багышланган чара узды. Бер генә сүзне дә ул урысча әйтмәгән. Аны варенье ашагыз әле Шиһабетдин хәзрәт дисәләр, аның татарча исеме бар, кайнатма, гарәпчә исеме бар. Нурибә, сез сүзләрне бутап сөйләшмәгез дип әйтә торган булган. Уралда татар җырларын яңгыратучы Илиза Махиянова. Үздә юклык, бәү-бәү итик, улы-мулы кайы. Быел мәгърифәтче, дин белгече, галим, тарихчы, мугаллим, фәлсәфәче Шиһабетдин Мәрҗәнинең 205 еллыгын билгеләп үтәбез. Бу уңайдан кайбер чаралар да уза. Мисал өчен Тукай әдәби музеенда Мәрҗәни атналыгы бара. Мәгърифәтчегә багышланган чараларның берсе иске татар бистәсе Мәрҗәни урыннары буенча дип аталган экскурсия. Хөрмәтле тамашачылар, сезне дә безнең белән сәяхәткә чакырабыз. Ике 200 ел узганнан соң 2223 ел булачак. Татарлар, төрек халкы нинди исемнәрне истә тутачак? Менә шул турыда уйлагыз әле. Бу сорауга Казан медицина фармацевтика көллияте студентлары бер тавыштан Тукай һәм Мәрҗәни дип җавап бирде. Ике бөек шәхес, татарның ике асыл улы, якташлар. Алай гына да түгел, Габдулла Тукай Шиһаб хәзрәтне кумиры дип санаган. Габдулла Тукай Шиһабетдин Мәрҗәни эшләре белән таныш була. Уларны бик нык хөрмәт итә һәм хәтта Кләшкин шифаханәсендә ятканда үләренә 2 атна кала, ул үзенең дусты, язучы, журналист Фатих Әмирханга хат яза һәм хатта Фатих, дустым, син хәтерлисеңме Шиһабетдин Мәрҗәнинең ниндидер гарәп шагыйреннән тәрҗемә ителгән әсәре бар иде. Шул турыда миңа мәгълүмат табып җибәр әле тиз арада дип яза. Һәм 1913 елда Габдулла Тукай Шиһабетдин Мәрҗәнигә багышлап шигырь дә яза. Һәм ул шигырендә әлбәттә инде Шиһабетдин Мәрҗәнинең мәгърифәт өлкәсенә керткән өлеше, аның киң
киң тарафлы эшчәнлеге хакында югары бәя бирә. Мәрҗани Татарстанның Әтнә районы Ябынчы авылында туган, Бохара, Самаркандта укыган, Казанда эшләгән. Экскурсиядә 1 елны 1878 елны гына кылачладылар. Чираттагы тукталыш татар укытучылар мәктәбе. Биредә Мәрҗани нәкъ менә 1878 елдан укыта башлый. Бу мәктәптә bütün предметлар рус телендә бара, бер генә предметны дин тарихын, дин белемен Шиһабетдин Мәрҗани татар телендә алып бара. Аның үзенең рус теле белгәнме юкмы бу турыда бик кызыклы мәгълүматлар бар. Рус телен шамалаган аз гына, ләкин бер генә сүзне дә ул урысча әйтмәгән. Аны варенье ашагыз әле Шиһабетдин хәзрәт дисәләр, аның татарча исеме бар, кайнатма, гарәпчә исеме бар. Мөрибә, сез сүзләрне бутап сөйләшмәгез дип әйтә торган булган. Һәм Мәрҗанинең бер шундый безгә әйтеп калдырган сүзе, тел бетмәсә татар бетми. Тел булганда халык яши. Аннан һәркем Юнысовлар мәйданына атлады. Пожар була Казанда. Һәм пожар вакытында, менә күз алдыгызга китерегез, әнә анда агач йорт бар, әмма менә монда агач йорт бар. Агач йортлар гына түгел, таш, кирпичтән салган йортлар да бөтенесе янып бетә. Һәм 71 елдан соң 72 ел, 73 елларда нәкъ менә шушы Юныс мәйданын яңадан торгызалар. Бу урамда 12 мәчет була. Шиһабетдин Мәрҗани ул вакытта ук Казанның иң билгеле муллаларының берсе. Сәяхәт Әл-Ислах газетасы редакциясы янында дәвам итте. Хәзер күз алдына китерәсез, тегендә генерал Шамил тора, монда Юнысовлар, Апанаевлар тора, һәм Мөхәммәдия мәдрәсәсеннән килгән шәкертләр менә монда Мәрҗанинең эшен дәвам итеп, укыту процессын, укуны, дәреслекләрне, шәкертләрнең тормышын яхшырту турында газета чыгарып яталар. Моннан тыш Гыйбайдуллиннар йорты һәм Шиһабетдин Мәрҗани яшәгән йорт белән дә таныштырдылар. Бусысы флигеле булгандыр. Чөнки 10 баласы була, 10 бала белән шушы кичкенә генә өйдә, йортта яшәп ятмагандыр. Берничә тапкыр төзиләр, берничә тапкыр үзгәртеп төзиләр һәм моны эшлиләр төрле сәүдәгәрләрнең акчасына. Ичендә нәрсә булды икән, күз алдына китергә тырышабыз. Мәрҗанинең мемориаль әйберләре күп сакланып калган. Әнисеннән калган чинаякларында ташламый торган булган. Акчалар җыйган, борынгы акчаларны, китапларны җыйган, аның җыйган китаплары, ул инде үзе бер кызыклы материал. Мөхәммәдия һәм Мәрҗани мәдрәсәләре нинди вазгыятькә карамастан бер кайчанда ябылмаган Мәрҗани мәчете дә игътибардан читтә калмады. 1850 елдан ул бу мәчеттә имам-хатиб булып тора. Моңа өстәп Казан шәһәре ахуны да Коръәнне оннан тикшертеп бастыра торган булганнар. Юсуф Акшура дигән кеше теге йортта исенә төшерә уланы. Күлмәкләре шишеп җибәргән, ялан аяк, ак киездән килеп чыкты дип, менә шундый мәхәббәт сынлы, бик матур кеше булган. Фотографиясын күрсәттем. 2 фотографиясы билгеле. 74 елда, әле 60 яшендә тулмаган, нәкъ менә шул образны без монда да күрәбез. Ул фотога төшүе нәрсә өчен була? Англиядән, Лондоннан энциклопедия чыгара башлыйлар. Шул заманның иң билгеле кешеләре турында. Һәм архивариус Адамс, Юджин Адамс дигән кеше хат яза. Фотографиягызны җибәрегез әле, үзегез турында мәгълүмат җибәрегез әле, һәм Казанның фотографияләрен дик. Ул вакытта муллалар фотосурәткә төшмәгән, тик Шиһаб хәзрәт рәсемнәргә, һәйкәлләргә табынмасагыз, төшәргә ярый дигән фикердә була. Әлеге бюстны 1968 елда Бакый Урманчы фотосурәткә карап эшли, тик ул 2018 елда гына куела. Мин Шиһабетдин Мәрҗани турында кайбер мәгълүматны белгән идем. Чөнки мин 2нче татар гимназиясендә укыган идем. Шиһабетдин исемендәге. Бүгенге экскурсиягә бик ошады. Үземә яңа мәгълүматларны ачтым. Мин чын күңелемнән Татарстанның патриотларын тәрбияләргә тырышам. Патриот дигән кеше ул үзенең тарихын, тарихи шәхесләрне, туган төбәгенең тарихын, килеп чыгышын барсын да белүче кеше. Шуңа күрә мин бик тырышам аларны шушы яктан күп итеп белем бирергә аларга,
өстәмә материаллар алар белән һәрвакытны аңлатам, укыйбыз, өйрәнәбез. Гомумән, бүгенге заман кешесе төрле яктан да белемле һәм зыялы булырга тиеш дип саныйм. Тукай музее Шиһабетдин Мәрҗәнинең 205 еллыгына багышлап укучылар өчен квестлар да оештыра. Алдан хәбәр итеп килгән төркемнәр өчен мондый чаралар гыйнвар ахырына кадәр булачак. Илгир Хөснетдинова, Татарлар, Казан. Урал шәһәрләрендә шактый татарлар ана телендә сөйләшми. Күбесе рус мәктәпләрендә укыган, катнаш никахлар да җитәрлек. Шулай да Свердловск өлкәсендә татар ансамбльләре һәм җырчылары байтак. Ана телендә җырларга күңел куша диялар. Урал җырчылары арасында танылган Элиза Махьянованы татар җырларына туганлык җепләре куан тарта. Ул яшьлек халык ансамбле ветераннары Альберт һәм Рәйсә Махьяновларның оныгы. Элиза Урал сандугачы төбәк-ара конкурсының гран-при иясе, Татар моңы 2016 телевизион конкурсының 2нче дәрәҗә лауреаты. Татарстан Республикасының Свердловск өлкәсендәге даими вәкиллегендә Элиза Махьянованы бик якын итәләр. Сакко һәм Ванцети урамының 24нче йортында урнашкан бу оешмада яшь җырчы инде бала чагыннан ук чыгышлар ясый. Музыкаль училищеда укыган чорда ул вакыттагы даими вәкил Ринат Садриев Элиза өчен махсус стипендия да бүлеп бирә. Элиза белән бик горурланабыз. Ул инде татар моңында да үзен күрсәтте. Гомумән безнең теге зур концертларга аның вакыты булган вакытта ул килә алса, безнең өчен бик зур шатлык. Ни өчен дигәндә, ул үзенә ләкмә куеп җибәрә торган кеше түгел. Мин талантлы дип масаеп йөри торган кеше түгел. Һәр вакытта да ачык күңелле, елмаю белән, үзенең шул самими елмаюлы белән халыкны да гашык итә. Без дә аны бик яратабыз һәм хөрмәт итәбез. Элизаның сәләтен Урал сандугачы бәйгесендә катнашканда күрәләр. Башта ул әлеге конкурсның 1нче дәрәҗә лауреаты исеменә лаек була. 2016 ел аңа гран-при китерә. Бу исә татар моңы бәйгесендә катнашырга этәргеч була. Шул вакыттан Элиза Уралда гомер итүче татарларның гимнын төп башкаручылар исемлегенә керә. Хәзерге вакытта Элиза Махьянова Урал дәүләт халык хоры солисты. Коллективның төп репертуары рус халык җырлары. Әмма Урал татарлары Элизаны татар җырларын башкаручысы итеп күрәсе килә. Кыз үзе дә туган телен өйрәнү хакында уйлана. Последние года задаюсь тем вопросом, что надо бы либо уже самой как-то начать учить наконец-то, либо ходить на курсы какие-то. Сейчас же много, даже онлайн хотя бы. Раньше как-то не задавался вопросом, вот маленькая там что-то затятым, все, родители. Сейчас как-то мне немножко не по себе, что петь я пою, а язык плохо знаю, как бы немного как-то неловко. Но главное, говорю, что оно все вот отсюда. Все от души, все изнутри идет. Это самое главное. Татар бәйгеләренең күбесендә катнашучы борынгы халык җырларын музыкаль бизәлешсез, ягъни акапелла башкарырга тиеш. Екатеринбург шәһәренең Чайковский исемендәге уку йортын тәмамлаган Элиза бу юнәлештәге осталыгын үстерергә тырыша. Быел ул 5 җыры конкурсында катнашкан. Аның уңышларына Урал татарлары да шатлана. Biz de yıklık, bäu itik, ulım kayım. Алия Садыкова, Әлфия Габдушева, Татарлар, Екатеринбург. Койларда гына яшәсәк тә бердәм булсак иде, газиз милләттәшләр. Халыкның бердәм сулышы давыл куптара ала ди халык мәкале. Тапшыруыбыз тәмам, исән-имин булыгыз.